Bismillahirrahmanirrahim. Mihurban, ham muhabbat iyesi bulgan Allah ismi bilen ihtibarıgızga bütün dünya Tatarları Kongresi'nin Başkırıstan vakilligi, ham Başkırıstan Tatarları Milli Medeni Avtonomiyasının Büyük İslam taklimatine bağışlangan dini ictimai programısının bugünkü çıkarılışını takdim ederiz. Assalamu aleykum aziz millet. Nak ehli İslam galimlerimiz aytganşa, bir milletni bir günge toplasın kise, onu aşka, sıyğa çağır. Milletni bir yılga toplasın kise, gasker tut. İndi milletni mängilikke toplasın kise, onun medeniyetin, mağarifin, gilim taglimatin üstür, deyip nasihat iteler. Hürmetli tımışaçılar, bugün sizning ihtibarınızda küpten tügül ütkerilgen Ufa başkalavızda Tatar gimnaziyasında Tuğan tilimizge bağışlanan şaralarının birisini takdim etemiz. Bu şara Başkırıstan Tatarları Milli Medeni Avtonomiyasının dimlavu boyunca ütkerildi. Küp hadis şariflerinin maglumatlarına korağanda gilim büyük nimet, bahıt, saadet, aşkışları sıfatında beyan edile. Hazır ihtibarınızda Ufa başkalabız Tatar gimnaziyasında ütkerilgen okutuşlarının tuğan til, gilim, mağrifet meselelerine koğulgan oturuşundan reportaj takdim etemiz. İstenmezsiz! Sizde kadarla kunaklı. Ой, бешен кулдан. И питоздан а высытып. Әйде, музыка стурдан. Без якты яз белән кунак кошына чыктык. Сезгә зур ихтирам белән тәмленнәр туттык. Рәхимәтегез. Уфа башкалабыз. 84-нче татар гимназиясының директоры Равил Идрисов җанаплары гимназияның бүгенге халаты. Аның мәсьәләләре һәм Gileşekka kuygan maksatları hakkında ana şulay fikir gödelendirdi. Biz bizning gimnaziyaga Ufa şehrinde bulgan bütün Tatar tili okutuşlarını jiydik. Hem olarga bizning aldıngı okutuşlarımız özlerinin metodik olumlarını kuşatıp dersler kuşatılır. Hem master klaslar bilen çıkış yasaylar. Hem indi bu bizning şuşa çıkışlar bilen Tatar tilinde okutuda bulgan meselelerini tikşirebiz. Әмінде келешекдә үлем бу безнең үткәрелгән чара барлык татар теле укытучыларына бик файдалы булыр дип. Һәм алар инде безнең ничек итеп укучыларыбыз үзләрен туган телләрен диләр, ничек итеп алар аңлашалар, шуларны күрсәтергә тырыштык. Безнең инде 84 татар гимназиясе традиция буенча класстан тыш чаралар бик югары кимелгә куелган. Бездә 10 елдан артык театраль студиябыз эшләп йөри. Эшли. Анда укучыларыбыз үзләренең телләрен шомарталар һәм бик яхшы сәнгатьтә яхшы уңышларга ирештеләр һәм ирешәләр дигән өметтә калабыз. Бик яхшы 6 елдан артык бию ансамбле, 8 парлы бию урыс, башкорт, татар биюләрен куйдылар һәм куябыз да. Бүген аларны без үзебезнең килгән кунакларга күрсәтәчәкбез. Һәм фольклор ансамблебез бар. Болар барса да безнең төп мәсьәлә, төп бурычыбыз бүгенге семинарның бурычы да шул дип әйтерем инде. Үзебезнең татар халкының туган телен саклап калу, аның тарихын һәм мәдәниятен белү, өйрәнү. Без ничек тә үзебезнең мәктәпләребездә ата-аналарга җиткереп, аларның белән берлектә туган телне, татар телен сойлап
татар классларын булдырып, шунда татар телен, туган телебезне укытсак, зур бик яхшы булыр иде. Шундый тилекләр кала, һәм инде безнең мин иманым камил, безнең халкыбыз Башкортстанда яшәгән татар халкы үзенең туган телен саклап калу өчен барысында эшләячәк. Һәм моны без инде шанам, безнең балаларыбыз киләчәктә оныкларыбызда күрәчәкбез. Бүгін күнде біздің 84-ші татар гимназиясында 1396 бала оқи. Біз енді 51 класс сынып бізде. Оларының яртысынан көбесі татар тілін туған тіл біларак үйренелер. Елден ел біздің татар тілін ұқырға тілеуші класслар орта. Өткен елны біздің 189 бала келгені, шыларының дан 6 класс үйіштірді, 6 сыныф үйіштірдік, шының үшісі біздің енді үйренілер 3 класс, 3 сыныф үйрені татар тілін туған тіл боларақ. Әмінде соңғы елларда айтасым келе, біздің гимназия келушілерің соны орта. Біз енді өзі біздің микрорайында болған балаларды да қабыл етебіз. Шының үшін бізде орыс тілін туған тіл боларақ үйрене тұрған класларында үйрістұрабыз. Әмінде көрәбіз бізге башқа микрорайында келген отаналарының тілеп келулері біздің үшін шотлықлы. Ләкін енді хокуки яқтан аны бізге законлаштыру керектір деп ойлаймын. Чүнки біздің үстен текшірушілер бек көп еді. Һәм енді мында қанунны бұзуға біз бара алмаймыз. Шының үшін қайсыдыр тәңгелде тура келе енді отаналарға шет микрорайондардан тілектерін инкар етерге тура келе. Но енді біз шанам биыл да біз шундуқ балалар бізге тілеп келерлер деп, һәм өзі біздің планлаштырғанша үш татар класын ұйыштырыпыз деген үмітті қалам. Біздің гимназияның традицияларын әгер дауам етсек, мен енді шын айтасым келе, біз шотланып, отаналар өзлерінің туған тілін үйретерге деп балаларын кетірелер екен, біз шотланып қабыл етеміз. Әмі ләкен татар халқының бек яқшы мақалы бар, кәкірі ағашының шәуләсі туры болмас деген. Но шул вакытта туры килә, кайбер ата-аналар киләләр дә минем баламны урыс теле өйрәнә торган класска бирегез әле дип әйтә. Менә бусы безнең өчен инде күңелне кыра торган мәсьәләләрнең берсе дип әйтергә кирәк. Но инде мин милли гимназияның җитәкчесе буларак әйтәсем килә, без әгәр үзебезнең милли кадрларны әзерләсәбез килә икән, без төп бурычыбыз булырга тиеш. Төп фәннәрне яхшы білім бергендегіне бізге милли гимназияларға, ол татар гимназиясы, башқұрт гимназиясы, башқа гимназиялар болсын, милли гимназиялар келешекілер. Шул вақытта ғана әгер біз түп фәндеріні негізілетіп берсек, алар біздің шулық фәндерін үйренешекілер, әм біздің туған тілін үйренешекілер. Мен енді өзімнің принцип біздің гимназияда шулай деп қойылған, біз енді шуны алғысызықлап қоябыз. Шының үшін бізге бүгін Сипайлы бестесінде бек көпілер тіләп келелер. Шынки біз түп фәндеріні де бек юғары кемелді береміз. Шының үшін де мен әйтесім келе, бізге отаналар білән ішіні, қарттай-қартенелер білән ішіні алып бара керек. Шынки олар өзлерінің ұлларын, бағаларын, ұнықларын өзлерінің туған тілінде үйретірге тейшілер. Шының үшін олар өзлерінің енді қаризаларын жазғанда туған тілінде үйренулерін испат терге тейшілер, әм езіп берге тейшілер. Шул вақыттағына біздің милли гимназияларының, милли мәктәплерінің келешегі бар. Башқұрстан татарлары милли мәдәни автономиясының жетекшісі, дәулет құрылтайы депутаты Рима Амирқызы Утяшева. Туған тіл хақында, һәм гимназияларда оқу-оқыту ішлерінің актуаль болуы хақында баян итте. Һәм үзенең фикерен туган телне белү, туган телне өйрәнү безләргә эшәр су, ашар ризык, сулар, һава кебек кирәк булганын баян итте. Бу семинарны без башлап җибәрдек 18-нче елда. Ә аның нигезе дигәндәй, сез беләсез, Россия президенты Владимир Путин ана тілләр турында әйтте. Ана тілі ол иң горур тіл. Һәм ана тілін кирәк өйрәнергә. Ләкин ана тілін өйрәнү
ирану өчен кирәк. Шундый шартлар да булырга тиеш, условия да, тилгә, кешенең теләге, мәҗбүри ана телен өйрәтеп булмый. Чит милләткә безнең тел бәлки бик кирәк тә түгелдер. Ләкин әгәр дә без кызыксындырабыз икән үзебезнең телебез белән чит милләт халыкларын, бу бездән тора инде. Менә бүген без үткәрәбез 3-нче тапкыр шундый зур семинар. İki tap kurduk artık avtonomiyana bilen Akmolla isimindeki üniversitette. Bugün Tatar Gimnazisi'nde Ufa'nın administrasyonu, управление образования дебезинде, һәм Уфаның руководителе Ульфат Матрумустафинның карары буенча Уфаның шәһәренең татар теле һәм әдәбият укытучылары монда татар гимназиясына бүген җыелдылар. Мастер-класс бирәләр балаларга, ничек телен укырга, ничек җиңел өйрәнергә, ничек кызыксындырырга әтиәниләрне, балаларны. Чөнки бит менә кайберләр әйтә, әй татар теле белән башка теле укып, без кая барабыз инде? Менә мин аңламыйм. Ну кая барасыз? Бит әни, әти, туган тел. Кая барга кирәкме? Акыллы буласың. Зиһенең әйбәт була. Шуның өчен менә туган тел безгә ни өчен кирәк? Үзебезнең телебез, үзебезнең мәдәниятне, гореф-гадәтләрне, халкы бит үзебезне халык итеп хис итәргә. Икенче яктан бармы проблемалар? Проблемасы булмый инде, чөнки татар теле укыту өчен кирәк уку, китаплар, дәреслекләр. Менә без быел уйлыйбыз инде Башкорт дәүләт Акмулла исемендәге университетның татар кафедрасына чыгаралар уку дәреслекләре, һәм без аларны менә бирдек грантка да татар телен өйрәнү буенча. Чөнки без күп китапларны алайдык Казаннан да. Казан җибәрә. Ләкин безгә кирәк татар теле китапларын, дәреслекләрне Уфада да чыгарырга тиеш. Ул турыда бер программа, ул булачак. Икенче яктан килгәндә, безнең автономия бит тел белән түгел, гореф-гадәтләр һәм мәдәният буенча да бик зур эшләр үткәрә. Мин ышанам, телне өйрәнеп була гаиләдә сөйләшсәң. Гаиләдә тел татар теле сөйләмиләр икән, ул аны өйрәнеп булмый. Менә без бит инде чит телләрен бик инде өйрәнәбез, укыйбыз. 5-нче класстан 11-нче класска хәтле аннан институтларда, университетта без барыбыз да шул чит телдә бик беләбезме? Шуның өчен иң беренче әтиәнидә балаларын кызыксындырырга тиеш. Безнең иң мөһиме безнең тел Тукай теле. Апрельдә без үткәрәбез үзебезнең бик матур чара Тукай моңнары. Күп елдан бирле килә инде. Монда зур рәхмәтләр әйтәм укытучыларга, һәр районнан укытучыларга, укучыларга, Башкорт дәүләт университеты Акмулла исемендәге кафедра, татар кафедрасына. Алар җыелып менә шулай балаларны җыялар һәм матур иттереп Тукайның шигырьләрен күп телләрдә сөйлиләр. Татарча, башкортча, русча, мари, мордва, удмурт, шуаш, менә ул безнең Россия телләре дибез. Аннан түгел англичә дә, итальянски дә, казахча дә, ансы да бик әйбәт. Менә теге бер елны бит армянча сөйләп матур иттереп барыбызны елатып дигәндәй, шундый матур иттереп Тукайның шигырын сөйләде, беренче урын алды укучы. Тел өйрәнү өчен кирәкме теге минем дәре әйтәйде. Политика корырга кирәкме? Тел өйрәнү өчен телең булсын, теләгең булсын, һәм сөйләш. И туган тел, и матур тел. Әткәм әнкәмнең теле. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер сезнең игътибарыгызга Бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан вәкиллеге әзерләгән Татарстан Республикасының 100 еллыгына багышланган һәм аның мәхтәбәр шәхесләре хакындагы роликны тәкъдим итәбез. Без кабызган утлар сүнмәс алар, сүнмәс алар хәтәр җилләрдә. Без кабызган утлар якты янар хезмәт илендә. Без киш алмаган юк бара урман, без җиң алмаган дошман тумаган. Безнең байраклар
kutlular alar, kutlular alar hizmet bayramın iş üstünde gürlev üsebiz o asırlarını yılda ütebiz şınık konmadı kırıştay biz üsebiz tıkıp şulay üsebiz, üsebiz, üsebiz biz kabızgan otlar sünmez alar sünmez alar kader cillerde biz kabızgan otlar yaktı yanar hizmet ilinde biznin bakşalar şeşek atalar şeşek atalar il kürküşün biznin tülekler utta yanalar zur emelişin iş üstünde gürlev üsemiz basırlarını yılda ütemiz şınık kalmadı kırıştay biz üsemiz tıkıp şulay üsemiz, üsemiz, üsemiz Gaziz halkım benim Aluh vatanımız Rusiyanın İdel Uralının Мәғнәви мәркәзендә булган Татарстан Республикасының 100 еллыгы уңайыннан төрле төбәкләрдән, төрле өлкәләрдән котлау, тәбрик сүзләре яңгырый. Бу җиһаттан игътибарыгызга Сахиб Җамал Башкортстан татар ханымнарының сәламнәрен тәкъдим итәбез. Yine tökürgen şokta Hazır yana yürekeyim Uylasam seni fakta Yok kalıp gelegen bu Yoklarla gitesin sen O anla mine yüzünde Bahtsız itesin bir Yok kalıp gelegen bu Yoklarla gitesin sen O anla mine Sen o haralarına neşi güzelim iken O yaralı gazabına neşi güzelim iken Yok kalıp geleceğim bu yoklarda gitesin sen O anla minne yüzünün de bahtsız itesin bir Yok kalıp geleceğim bu yoklarda gitesin sen Әлхәмдүлиллаһ, менә очрашу булды. Бу очрашу безнең матур йырлар сезгә бүләк иттеләр. Башкортстаннан Сәхип Җамал оешмасыннан. Менә әле йырчыбыз безнең рәссамы Римма ханым. Куллары алтыннан. Күрәсез бит, тирә-якта безнең бизелгән, шигелгән әйберләр барында үз куллары белән эшләгән. Һәм баянда безнең Динә Хәмзә кызы менә бик матур итеп уйный. Безнең һәрбер очрашуда алар безнең оешмага шундый матур ямыз диләр. Менә шул сезне котлау белән сезнең матур бәйрәмегез 100 еллык казаннар исәнмесез. Һәм безнең дә бит былтыр 100 еллык Башкортстанныкы булды. Нинди туганлык. Без бик тә горурланабыз сезнең белән яратабыз. Күрәсезме? Бу изге аебызда нинди Qarşılıqlar kilsə də biz tınış qına yatmıbız, karantinda yerlaşabız, naşa yıraqdan bısa da ışıraşabız, həm də ki işigəbiz, bir-birimizgə qalfaqlar sigib bülə gitəbiz. Mına min üzümdə, üzüm işləgən qalfaqlar, naşıl qalfaqlarına bülə gittim. Mına onlarını da sizgə üz qullarım bülən çikgən qalfaqlarım. Yaz, mindir bir şirkəldələr bilkildi. Яшел бәпкә, яшел үлән, табигатьтә бәпкә үзе, су буенда козлар карый, ай алкалы татар кызы. Шулай дип язган идем, мин горурланам икенче яклап. Мин Казанга барсам да үз телемдә сөйләшүем белән авыл кызым белә,
Ауыл кызы булганга мин горуланам. Алхамдулилла, ата бабаларның калган йолаларын, мына безнең кызлар да саклап калган йырларыбызны да, һәм шигу, һәр бер йолаларына ураза аенда уразада тотабыз. Алхамдулилла, кабул гына булсын тилекләребез. Сезнең барыгызны да бәйрәм белән котлыйбыз. Исәнлек, саулык теләгән тилекләрегез кабул булсын. Бәйрәм белән сезне. Барыплар котлар идек. Менә күрәсез без. Шуша вакытта инде кабул булсын безнең тилекләр. 100 еллык бәйрәмегез белән котлыйбыз. Әнә шулай. Өмет белән яшик. Кемнең өмете бар, аның киләчәге бар. Киләчәге булганнарның хыяллары да була. Сандугаш оясында сайрый диләр. Үз илебездә, үз җиребездә, үз өебездә. Мәгънәви һавабыз туган телебездә булсын дип дуалар кылмактабыз. Бүгенге программабыз шуның белән тамам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Бик якында очрашканга кадәр.